20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Президент шелтәсе. Вообще сразу по башке надо дать за это дело. Ни өчен Татарстанда министрлыклар һаманда милли проектлар эшенә актив тотынмаган. Айзат Шаймардан. Музейның хәле аяныч, тирәсе каралмаган. Газы музейның бүгенге хәлен күргәч, җылысы килә. Депутатлар Гаяз Сакый музеена сәфәр кылды. Анда Фәризә Мәҗитова да булды. Казанга яңа юл аша. Раз, два, три. Казан-Оренбург юлының төзекләндерелгән өлеше нинди мөмкинлекләр ача? Филүзә Әхмәдуллина күреп кайтты. Тәртип салу өчен компьютер технологияләренә мөрәҗәгать итәләр. Ветеринар работникларга да бер яктан җиңелрәк, икенче яктан контроль да кулларына бирә. Татарстан авыл хуҗалыгы тармагындагы яңаша эшләү алымнары турында Рания Абдрахманова. Үз-үзенә эшләүчеләр салымнардан качмыйча эшләргә тиеш. Районнарыбызны тәнкыйть утында көйдерәләр. Министрлыклар милли проектлар буенча кылда селкетмәгән. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов кайбер җитәкчеләрнең эшчәнлегеннән канәгать булмавын җиткерде. Утырышта әле финанс һәм казна оешмалары өчен яңа бурычлар да билгеләнде. Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә җыелмый торган салымнарны ничек кайтарырга һәм федераль үзәк белән төбәкләр арасындагы финанс мөнәсәбәтләре турында да сөйләштеләр. Вообще сразу по башке надо дать за это дело. Рөстәм Миңнеханов ярсу иде. Моңа җирлек бар оешмаларның НДФЛ салымын түләмәү очрагы ишәгән, аеруча районнарда. В 90-е годы только у нас мы хулиганили, НДФЛ не платили, платили зарплату. Сейчас не те времена. От Азнакаевский, Актанышский, Отнинский, Верхнеустонский, Леногорский, Сармановский, Тетюш, Чистопа. Следующее возьмите на контроль тоже, поручите своим прокурорам. НДФЛ гына түгел, баксаң башка төр, җир, транспорт салымнары буенча да оешмаларның һәм физик затларның бурычлары күп. Аеруча Алексеевский, Бөектау, Апас, Алабуга районнарында Татарстанда хәзер 8 миллиард сумга якын салым әлегә кадәр түләнмәгән. Кемнәр бу акчаны кертмәгән, шулар өстендә эшлибез. Бу беренче чиратта инде менә транспортка салым дигәндә, транспорт налог иң зур сума үзенең чыгышында да әйтеп үттем аны. Һәм инде безнең инде менә Кремгә салым битендә бар, аның да кемнәр түләмәгән предприятиеләр бар. Менә алар белән эш итәбез. Шулай да салым буенча гомум нәтиҗәләре яхшы. Татарстан бюджеты креме 9 айда 5%-га арткан. Республика казнасына 210 миллиард сум керә. Икътисади күрсәткечләр дә уңай. Тулаем төбәк продукты 1,5% белән үсештә. Безнең 81-га 19-мы? Бюджетка турыдан-туры йогынты ясаячак тагын бер мәсьәлә милли проектлар. Владимир Путин кушуы белән 2019 елда төбәкләрдә 12 милли проект тормышка аша башлаячак. Бу социаль, цифрлы икътисад, мәдәният, экология һәм башка тармакларда. Кичә бу хакта җентекләп Мәскәү Кремлендә сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, Татарстан министрлары бу юнәлештә акрын эшли. Федераль үзәк белән хәзердән үк сөйләшүләр алып барылмаса, аннан соң булуы бар. Министры должны, во-первых, согласовать все цифры, потому что это будет оценка работы вообще региона. Очень много сумм, которые будут выделяться регионам. Как бы нас это, как доноры, не оставили за бортом. 2019 елдан Россиядә мәшгуль гражданнар кремнән 4-6% салым түли башларга тиеш. Бернинди хисап бирмичә, декларация тутырмыйча махсус кушымта аша түләргә мөмкин. Бу закон проекты илдә зур каршылык уятты. Я считаю, что мы должны дать четкие, понятные гарантии. Надо, чтобы люди поверили. И эта работа пошла. Там, конечно, начали немножко пугать, что на сумму этого давай, значит, это штрафовать будем. Я думаю, что такие шаги и угрозы не нужно. Надо, чтобы люди увидели и спокойно понимали, что надо вот так будешь работать, у тебя никаких проблем не будет. Цифру, которую мы рассчитывали, является у нас самостоятельной. Исәпләүләр буенча безнең республикада якынча 300 мең, 350 мең үз мәшгуль гражданнар бар. Аларны ничек контрольдә тотарбыз, әлегә әйтү авыр. Канун кабул ителергә тиеш. Президент ахырдан билгеләвенчә, хәзер төп мәсьәләләрнең берсе 2019 елга кадәр исәпләнгән Татарстан бюджетын кабул итү. Хәзерге вакытта ул икенче укылышка Дәүләт Советына кертелгән һәм нәкъ шушы чорда депутатлар иң күп төзәтмәләр һәм тәкъдимләр кертә дә инде. Шуңа да финансчылар һәм халык ышанычларының хәзер иң актив чоры булачак.
Айзар Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін капиталь ремонттан соң Казан-Оренбург федераль трассасының Әлмәт районындағы өлеше ашылды. Мында 16 шақырым юлны тулысынча төзекләндерәләр. Озынлыгы шактый булса да ремонтны тиз ясаганнар. Федераль бюджеттан 900 миллион сумнан артык акча бүленеп бирелгән. Көн саен бу урыннан 14 мең машина уза. Үзгәрешләрне Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Жәмил Фазылов юлларны 30 елдан артык төзим. Тик 5 ай эчендә 16 шақырым юлны төзекләндергәнне хәтерләми. Май айында башланган ремонтны октябрьгә тәмамлаганнар да юлның бу өлешендә хәвеф-хәтер еш була иде дип искә ала ул. Бу ел чынлап та аварийный иде. Менә мондан күп йөргән кешеләр, күп үткән машиналар, кичүдән алып, күзәйтенә хәтле менә 16 километрны үлем юлы дип әйтәләр. Биек тауларны кистек, тирән авратларны бигәйттек. Сложный моментлары бар я шул. Переустройство коммуникациялар, авыр ниләр булды инде моментлар. Жин газопровод, нефтепроводларны белән эшләгәндә. Раз, два, три. Хәзер монда 10 шақырымга сузылган металл киртәләр бар. 457 багана, 120 юл билгесе куелган. Хәзер бу замана таләпләренә туры килгән трасса киңлеген 1 метрга киңәйткәннәр. Төзүчеләр мондагы бойлышларның радиусларын да зурайткан. Бу үз чиратында күрү мөмкинлеген арттыра. Мы очень часто ездили по этой дороге, нам Без бу юлдан еш йөрибез, күзгә күренеп бар да үзгәргән. Иң мөһиме монда йөрүе уңайлы һәм куркынычсыз. Татарстан өчен генә түгел, бу юл Россия өчен дә мөһим. Тәүлегенә 14 мең машина уза. Шул исәптән авыр йөк машиналары да. Юл катламы заманча һәм чыдам. Гади асфальтка караганда бу юл кимендә 3 елга җитәр дип белгечләр. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Эш медицина җиһазларының булу-булмавында гына түгел, пациентларга кешечә мөнәсәбәт кирәк. Хастаханәләрдә дустана мөхит тудырырга, дәваланырга килүчеләр үзен өйдәге кебек иркен хис итәргә тиеш. Моңа ничек ирешергә? Бу хакта бүгін Казанда узган медицина форумында сөйләштеләр. Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән 700 белгеч тәҗрибә белән уртаклаша. Монда медицина хезмәте күрсәтүдәге дөнья стандартлары белән дә танышалар. Бу кызыклы очрашуны танылган журналист Владимир Познер алып барды. Чит илдән килгән 11 табиб эксперт буларак чыгыш ясый, алар безнең белгечләр бергәләп эшләргә өйрәтә. Ачык дәрес тә бирә, чөнки алар бу темага китаплар язган шәхесләр. Мин дәваланырга килүчеләрне кабул иткәндә бер кайчанда ак халат кимим, нәкъ хәзерге кебек костюмнан булам. Сезнең иң алдынгы технологиялар була торып та, пациент сезгә ышанмый икән, аны дәвалап булмаячак. Мин дәвалауны команда эшләү дип саныйм. Без бергә тереләбез. Йөкле ханымнар бала табарга монда эләгә аламы? Алар нинди шартларда яши? Түләүле хезмәт күрсәтәләрме? Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская бүгін Казанны беренче бала тудыру йортына барды. Һәм әлеге мәсьәләләр буенча яшәниләр һәм табиблар белән аралашты. Гөлнар Сайфетдинова дәвам итә. Пишут женщины, кто-то говорит просто великолепно, а кто-то пишет ужасно. На ваш взгляд, как? Йөкле ханымнар белән дә аралаша, бала табу йортындагы шартларны да карый. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил урынга барып күрү 1000 тапкыр ишетүдән яхшырак дип саный. Әйбәт карыйлар, әйбәт ышаталар. Һәрбер сорауга төгәл итеп җавап бирәләр. Бүген аралашкан ханымнар мактый, зарланучылар да бар. Алар гадәттә халык контроленә һәм социаль шелтәргә яза. Беренчедән бик мактыйлар, әйбәт, матур бөтенесе. Икенче зарланалар. Шундый начар сүзләр язып җибәрәләр. Менә ничек действительно бар, объективнымы ул сүзләр, или субъективно? Без Министерство здравоохранения белән уйлап карадык, монда килдек, үзебез менә хәзер бөтен комментарийларны карап, үзебезгә шундый выводларны ясарга кирәк. Йөклеләрне кабул итү шартлары нинди? Алар монда яшәү урыны буенча гына килә аламы? Хезмәтләр түләүлеме? Вәкил барсы белән дә кызыксына. Чөнки зарланып язучыларның гозерләре төрле. Бала тудыру йортына кабул итмәүдән алып, табибның дөрфалыгына кадәр. Врач, нагрубив, категорически отказывался накладывать швы. Меня зашивал ординатор. И так далее. Фамилии называют, имена. Потом пишут отличный сын. Бу очракларны аерым карадылар. Табиблар йөклеләрнең түгел, еш кына аларның туганнарының тавыш чыгаруын әйтә. Аңлашылмаучанлыклар да булгалый. Җитәкчелек моны күзәтеп торабыз ди. Если жалобы реально обоснованно проводят. Әгәр дә зарарланулар нигезле икән, әлбәттә без чаралар күрәбез. Комиссия тикшерә бу очракларын, нәтиҗә ясап, чаралар күрелә. Бүгенге сөйләшү буенча хастаханә җитәкчелеге табиб һәм хезмәт күрсәтүчеләр белән тагын аерым сөйләшәчәкләрен белдерде. Гөлнар Сайфетдинова, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Яңа гаилә туса да бәби туып, исем кушсалар да, гражданлык актларын теркәү язмалары хәзер бердәм дәүләт реестрына куела. Яңалык быелны 1 октябрьнән кертелә. Үзгәрешләр турында бүген Казанда фикер алыштылар. Утырышта Россия юстиция министрлыгының
аның төбәкләрдәге җитәкчеләре, ЗАГС вәкилләре катнаша. Россия буенча эшләүче бердәм система кайда булуына карамастан онлайн режимда мәгълүмат алу мөмкинлеге бирә. Әлегә кадәр моның өчен теркәлгән органга мөрәҗәгать итү кирәк иде. Бердәм реестрга 1926 елдан алып теркәлгән гражданлык актлары язмалары да кертеләчәк. Шүп үләннәре кими, алар турында мәгълүматны саклаучы мегабайтлар ортагына 2024 елга кадәр авыл хуҗалыгында эшләүче хуҗалыклар бердәм дәүләт контроль һәм куркынычсызлык системасына керергә тиеш. Аның максаты ит, сөт һәм бөртеклеләрдән ясалган продуктларның зыянлымы, файдалымы икәнлеген ачыклау. Бүген бу хакта Россия авыл хуҗалыгы тармагын күзәтү идарәсендә хәбәр иттеләр. Компьютерлаштыру кайчан башлана? Бу хакта алдагы материалда. Быелгы уңыш бай булса да сыйфаты ягыннан аксый булып чыкты. Россиядә җыелган 5000 тонна бөртекле культуралар Россельхознадзор таләпләренә туры килми. Меңәрләгән тоннаның берничә центнеры генетик үзгәрешләр булган катнашмалар икән. Татарстанда җыеп алынган бөртекле культураларга килгәндә, аларда бернинди дә шит катнашмалар юк дип хәбәр итә белгечләр. Моны агымдагы елның 9 ае буе тикшергәннәр. Анализлар өчен 300 тонна ырлык кулланылган. Тик бездә башка проблема бар — шүп үләннәре. Безнеңчә инде зарар китерүче ул амброзия трехраздельная дигән үсемлек, карантин үсемлек. Ул бүгенге көндә безнең 2 муниципаль районда, Нурлат районында һәм Аксубай районында. Шүп үләннәре буенча карантинда булган 3 районнан быел шикләүләрне алганнар. Бузей, Минзәлә һәм Нурлат. Алексеевск якларына чак кына кыш гриппы янамый калам. Биредә яшәүче өй кышлары белән бергә 40 үрдәк тә асраган. Каян алдыгыз дигән сорауга безнекеләргә ияреп кайттылар дип җавап биргән. Фермерлар июль айында гына эшли башлаган Меркурий системасында эшли инде. 2024 елга кадәр барлык ит, сөт продуктларын җитештерүчеләр һәм кулланучыга кадәр тапшыручылар бер уртак шелтәргә кертелергә тиеш. Ул бердәм дәүләт контроль һәм куркынычсызлык системасы дип аталачак. Мәсәлән, программа итнең яңа суелган вакытыннан алып, кибет киштәсенә кадәр юлын күзәтергә мөмкинлек бирәчәк. Контроль, во-первых, бирә безнең потребительләргә. Потребительләр безнеке ничек квасирдә ул малмы үскән, игенме үскән, ничек сыйфатын карарга, әйтик, малның исәнлеген белергә. Быел терлек һәм кош ите белән сәүдә итүдә куркынычсызлык хукукларын бозуның 200-дән артык очрагы теркәлгән. Сөт продуктларын тиешле таләпләрне үтәлмичә саткан өчен 11 җитештерүченең яраклылык сертификаты алынган. Рани Абдрахманов, Рамил Шайдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Ояз Исхакый музейының язмышы ниһаять Дәүләт Советының Милли мәсьәләләр комитеты утырышында каралачак. Бүген Чистайның Яушилма авылына бер төркем депутатлар, язучылар, мәдәният министрлыгы вәкилләре дә килде. Исегезгә төшерик, 16 сентябрьдә Исхакый комплексында янгын чыккан иде. Берничә корылма күлгә үк әйләнә. Гомумән 20 ел элек ачылган музейда моңарчы бер тапкыр да төзекләндерү эшләре булмаган. Шуңа да аны туристлар әйләнеп уза диләр. Бөек Исхакыйбызга багышланган яңа музей язмышы турындагы җитди сөйләшүне Фәрүзә Мәҗитова тыңлап кайтты. Здание ветшает все больше. Диордагы ярыклар иске бинаны күптән төзекләндерү кирәклеге турында искә төшереп тора. 20 ел эчендә монда экспозициядә җиһазлар да яңартылмаган, ә бу замана таләбе. Было направлено обращение в Министерство культуры. Без мәдәният министрлыгына чыктык. Алар хөкүмәткә, президентка мөрәҗәгать итте. Шуннан бирле ремонт хакын ачыклау буенча эш барды. Хәзер күләме билгеле 35 миллионлап акча кирәк булачак. Музейның аяныч хәлен депутатлар да килеп күрде. Монда тормыш тукталып калган кебек. Кул юу бүлмәләре, канализация, бәдрәф юк. Музейда Гаят Исхакыйның кул язмалары, ул яшәгән чыркын күреш әйберләре, кием салымнары белән бергә шәхси әйберләре дә бар. Әйтик, бусы аның көзгесе. Ләкин экспонатлар тиешенчә сакланмый. Күреп торасызлар менә шундый ап-ачык хәлдә пыяла белән дә капланмаган. Исхакый йортлары Чистай музей тыелугы объекты булып санала. Алга таба бу мирасны югалтмас өчен аны милли музейның филиалы итү кирәк ди депутатлар. Әйтик, Тукайның Кырлайдагы музее кебек. Чистайдагы музей комплекс карамагында калдыру ягында түгел. Аларга бу музей кирәкмәгәне күренеп тора. Алар монда бер нәрсә дә эшләмәгәннәр. Моны республиканың милли музее карамагына биреп, шу милли музейга кире кайтарсак. Музейда чаралар оештырылмый диярлек. Оештырылса да машиналар сирәк килә. Автобуслар бөтенләй керә алмый. Юл юк. Ә чатта бу Гаят Исхакый туган җире булуы турында бернинди күрсәткеч куелмаган. Чөнки музей ярым ташланды хәлдә. Иң беренчедән моның юлы юк. Елеп җитәргә. Юлы чакырылды. Без көчкә монда машина белән килеп җитә алдык. Аның территориясе, кырыендагы җирләр урыннары шул хәлдә ташланды хәлдә. Коймалары ауган, кыйгайган, аның бюсты ярылып беткән. Район түрәләре исә татар җәмәгатьчелегенең дә музейга игътибары җитми дип саный. Күпме кеше, күпме шәхес
кандидатлык диссертациясын язды, Исақи әсәрләрен өйрәнеп. Күпме кеше профессор булды. Ләкин ул профессор һәм кандидатларның Исақи музейына аяк басканнары бар микән? Районда исә Гаят Исақи музейын аның туган ягы Яуширмәдән Чистай шәһәренә күчерергә кирәк дигән тәкъдимнәр дә булды. Музейның киләчәк язмышы турында 8 ноябрьдә парламентның мәдәният комитеты утырышында уртага салып сөйләшергә планлаштыралар. Чистай районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ул арада танылган мәгърифәтче Шәһәбетдин Мәрҗәнигә иске Татар бистәсендә һәйкәл куелачак. Монумент инде әзер. Хәзер аның нигезен ныгыталар. 28 миллион сумлык тендерны Казанның тышкы төзекләндерү комитеты игълан иткән иде. Конкурста җиңүче һәйкәл янында төзекләндергә тиеш. Барлык эшләрне 10 ноябрьгә тәмамларга планлаштыралар. Һәйкәлне татар мәгърифәтчесе тууына 200 ел тулуга багышлап ачачаклар. Тантаналы чара исә ноябрьгә билгеләнгән. Һәйкәлне постаментка куйдылар. Әзрәк әз генә урынында тагы эшләп аласы бар. Миңа үземә. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдағы минутларда. Цифрлы җитештерү Татарстан предприятиеләренә ничек кертелә? Бүген инде проектлар булды һәм инде тәкъдимнәр яңгырады. Хөкүмәт йортында Нияз Рахман булып кайтты. 85-тә дә, күңеле 18-дә. Гомер буе җырлап, балачактан ук. Жорда яшим. Эмиль Җәләлетдинов белән очрашу кичәсеннән Шулпан Касымова. Казанга Казакстан премьер-министрының беренче урынбасары Аскар Мамин килде. Казан аэропортында Татарстан президенты каршы ала. Соңыннан очрашу Кремльдә дәвам итә. Иң элек Казакстанның милли икътисад буенча вице-премьеры Сирик Жумангарин һәм Татарстанның сәнәгать министры Альберт Кәримов республикалар арасындагы сәүдә-икътисади хезмәттәшлек турындагы беркетмәгә кул куйдылар. Алга таба Рөстәм Миңнеханов белән Аскар Мамин урта хезмәттәшлек юнәлешләрен билгеләделәр. Ул машина, вертолет төзелеше, газ мотор тармагы, IT һәм туризм өлкәләре. Ике республика арасындагы товар әйләнешен елына 1 миллиард долларга кадәр арттыру күздә тотыла. Моның өчен барлык мөмкинлекләр дә бар дип билгеләп үттеләр. Динамика очень позитивная. Я думаю, в рамках вашего визита, Оскар Жампаевич, мы наметим еще новые направления нашего сотрудничества. Отношения между Казахстаном и Россией – это образцовые отношения. Вот если мы возьмем тогда уже на региональном уровне отношения между Казахстаном и одним из субъектов Федерации, Российской Федерации, Республики Татарстан, могли бы стать тоже как образец отношений на развитие. Татарстан икътисадына цифрлы технологиялар кирәк, алар кемнәрдә бар һәм ничек гамәлгә кертәсе. Бүген бу хакта Татнефтехиминвест холдинг җәмгыяте утырышында сүз барды. Президент Рөстәм Миңнеханов нефть, газ, химия өлкәсе үсеше һәм яңа проектлар белән танышты. Аларның кайсысы безгә кирәгрәк? Хөкүмәт йортыннан Нияз Рахман. В настоящее время холдинг приступил к разработке программы развития нефтегазохимического комплекса республики до 2024 года. Татарстанның нефть-газ химия комплексының соңгы 9 айында эшчәнлеген уңышлы бәяләргә була ди Рафинат Яруллин. Товар җитештерү 980 миллиард, демәк Татарстан бюджетына да кереме арта. Отчисления в консолидированный бюджет республики выросли на 30%. Республиканың берләштерелгән бюджетына акча күчерү 30%ка артты. Бу 57 миллиард сумнан артык дигән сүз. Күрсәткечләрнең төп артуы Татнефть һәм Казан Арксинтез компанияләреннән салым керемнәре арту хисабына күзәтелә. Табыш нефть продуктлары һәм пластиклар сату хисабына тәэмин ителгән. Быелның гыйнвар-сентябрь айларында нефть продуктлары һәм резина эшләнмәләре хисабына табыш 4%ка арткан. Җитештерү үсешенең лидерлары арасында Татнефть, комплексы һәм ТАИФ НК компанияләре. Впервые в России будут представлены все возможности для испытания резьбовых соединений. Зур җитештерү тармагында инновацион технологияләрдән башка уңышны күз алдына китереп булмый. Нефть, газ һәм химия юнәлешендә турбаларга аеруча зур игътибар бирелә. Хөкүмәт йортында ТМК компаниясе вәкилләре яңа эшләнмәләрен тәкъдим итә. Алар инде бүген Татнефть һәм Казан Оргсинтез партнерлары Татарстан предприятиеләренә комплекслы инженер проектлары белән чыга. В стадии проектирования уже можно понимать, какой ассортимент, какие трубы нужны. Мы работаем в Татарстане, работаем достаточно давно и активно. Без Татарстан белән инде күптән хезмәттәшлек итәбез. Әлбәттә, Торва металлургия компаниясе тудырган яңа компетенция трубалар гына түгел, ә тулы инженер системасын тәкъдим итәргә булыша. Йокогава компаниясенең үз карашы алар республиканың иң ире компанияләренә елына 10-15 миллион сумны яңа калдыручы сулларны тәкъдим итә. Рассматривать на завод не с точки зрения того, что он производит. Заводның нәрсә җитештерү формасында түгел, аны энергияне ничек файдалануы
ничек итеп чыгымнарны киметү турында карарга кирәк. Энергия менеджменты системасын Казан Арсинцы заводына тәкъдим итәбез. Президентның нефть химиясе комплексында яңа үсеш стратегиясын кабул итү тәкъдимен исәпкә алганда игътибарга лаек проектларын тормышка ашыру мөмкинлеге туачак. Значит, Альберт, давайте, может быть, какой-то семинар провести. Ну и крупняки у нас они занимаются вот, для наших средних, малых предприятий. Бүген тәкъдим ителгән проектлар һәм инновацион технологияларны Рөстәм Миңнеханов игътибарга алырга чакырды. Татнефтехим Инвест холдинг җәмгыятенең чираттагы утырышы 27 ноябрь көнне узачак. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казан гаилә үзәге танклар камалышында калды. Монда дистәләгән хәрби техника, бронетранспортер һәм башкалар китерелгән. Бу елларда әлеге майданда зур тамаша узачак. Ул син контракт буенча хезмәт итә аласың дип атала. Хәзерге вакытта Казанда шуңа әзерләнәләр. Сәхнә ясыйлар, ачык һавада ашхана корыла. 27 октябрь көнне Казан су елгасы өстеннән Стрижи авиация төркеме микларда очып үтәчәк. Теләгән һәркем әлеге чараны Кремль яр буеннан күзәтә ала. Шулай ук парашюттан сикерү, көрәш сәнгате буенча мастер-класслар да үткәрәләр. Чара кысаларында контракт буенча хәрби хезмәт үтәргә теләүче кандидатлар да сайлап алына. 85-тә дә 18-дә дә ул шаяртып, чөнки җырлап яшәгән кеше картаймый. Эмиль Җәләлетдинов тугры тамашачысы алдында әле дә чыгыш ясый алганы белән бик бәхетле. Популяр җырларын ул бүген башкаланың үзәк китапханәсендә башкарды. Кичәнең күңелле мизгелләре Чулпан Касыймов материалында. А головушка моя уже седая. Эмиль Җәләлетдинов белән Зимара Халитова филармониядә бергә эшлиләр. Ул яшьтә булсалар да бер-берсенә шаяртып һәм шул ук вакытта ихтирам белән эндәшәләр. Дөньяда андый тавыш юктыр. Матурлыгын әйтмим, матур тавышлар күп. Әмма ләкин бөтен дөнья халыкларын халык җырларын җырлый белә торган тавышлар бик сирәк. Эмиль Җәләлетдиновның туган җире Кыяшлы Самарканд шәһәре, шуңа да ул чыгышын әлеге җыр белән башлый. Әмма татар мәдәниятына, туган телгә мәхәббәт аны Казанга тарта. Захид Хәбибуллин, Рөстәм Яхин, Нәҗип Җиһанов иҗаты әсир итә. Сайдаш, Җәүдәт Фәйзи, Ключерев, Яхин, Мунасыпов, бөтенесе шуның белән шулар иҗатын өйрәнеп, җырлап Җырчының репертуары бай һәм күп төрле. Ул татар, рус һәм чит ил композиторларының әсәрләрен зур осталык белән башкара. Концертлары белән дөньяның төрле почмакларында булып кайта. Бүген аны 85 яшьлек юбилей белән нәни җырчылар да котлый. Ул аларга бик куанып утыра, чөнки җыр белән яшәгән кешенең күңелендә бер кайчан да кер булмый ди ул. Җырсыз яшәп булмый. Тукайны өйрәндем, Җәлилне өйрәндем. Алмаз Мунасыповның Тукай әхеннәре дигән симфоник вокаль поэмасын Эмиль Җәләлетдинов иң беренче булып сәхнәдән башкара. Бүген дә мәшһүр әдипләребезнең шигырьләрен яттан сөйли. Сабый чакта укытканда мине хәлфә рәхмәт аңар өйрәтте бер яхшы нәрсә. Субханалла. Чулпан Касыймова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбыздан иң кызыклы спорт яңалыклары белән Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, нинди яңалыклар бүген? Хәерле кич, Фәнис. Кул көрәше буенча дөнья чемпионатында Татарстан егете алтын медаль яулады. Көрәш буенча дөнья чемпионаты иртәгә Казанда башланып китәчәк. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Белкада кышкы сезон ачылышы. Бар нәрсәгә махсус бәяләр. Чәшке тон 40 мең сумнан, мутон 7, дубленкалар 27 мең сумнан башлап. Белка, Татарстан 7. Виталий Агапов продюсерлык үзәге тәкъдим итә. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар игезәкләр шоу программасы белән Казанда 15 ноябрь филармоник концертлар залы. Рәхим итегез. Үткәннәрне җилкетерүче Эльдорадо кибетләрендә утилизация теләсә кайсы техниканы тапшыр һәм яңасына ташламага ия бул. Утилизация буенча Samsung Smart телевизоры 24999 сумга. Сезне Эльдорадода көтәбез. Hürmetli dostlar, мен Данир Сабиров сезне үземнең өр-яңа 7нче концерт программама чакырып калам. Килегез! Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхватуллин, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Хөрмәтле карандәшләр, дуслар, 27 октябрьдә Крәшеннәрнең Берменчик дәүләт фольклор ансамбле үзенең юбилей концертына чакыра. Дәртле биюләр, моңлы Крәшен җырлары күңелләрегезгә хуш киләчәк. Филармония концертлар залында көтеп калабыз. 277 18 22.
Экологическая политика – важнейшая составляющая нашей деятельности. Поэтому с 2013 года «Казаньоргсинтез» продолжает акцию «Зеленый рекорд». В октябре сотрудники предприятия посадили еще 150 елей возле детской базы отдыха «Солнечный». Число посаженных деревьев за 6 лет акции уже приближается к 5000. «Казаньоргсинтез». Оберегая настоящее, создаем будущее. Отборный премиум с морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Только 10 дней в марке на Чуйкова 25 автомобилей Nissan на условиях, которые нельзя рекламировать. Забронируй Nissan в марке 4 пятерки, 3 единицы. Санаторий Чувашия приглашает отдохнуть и поправить свое здоровье со скидкой до 20%. Лечение и профилактика на основе минеральных вод, сероводородной для бального лечения и питьевой минеральной воды для профилактики заболеваний желудочно-кишечного тракта и йододефицитного состояния организма. Твой организм скажет тебе спасибо за осень, проведенную в санатории Чувашия. В автоцентре Марка есть все и сразу. Только в октябре японский Datsun Ondo от 369 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Питереш егеті армспорт бойынша 3 тапқыр дүния чемпионы болып танылды. Россияның от қазанған спорт стасы Артур Макаров әлігі оңшыға Анталияда узған қол күрәші бойынша халықара ярышта ерішті. Ол Питерештің балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбендә шөгыльләнгән. Артурның стазы Россияның от қазанған тренер Сергей Блохин, чемпионны һәм аның тренерын тәбрик итәбез. Эртәгә Казанда билбаулы көрәш буенча дүния чемпионаты башлана. Халыкара ярыш Акбарс көрәш сарайында үтә. Онда 18 яшькә кадәр булган спортчылар бил алышырга әзерләнә. Ярышлар ирекле һәм классик тур буенча узачак. 40-ка якын илдән катнашучылар чыгыш ясарга теләк белдергән. Әзербайҗан, Белоруссия, Казакстан, Латвия, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Украина, Россия, Румыния һәм башкалар. 180-гә якын спортчы булачак. Россия җыелма команд составында Татарстандан 16 көрәшче якларга әзерләнә. Сайлап алу ярышлары иртәгә сәгать 9-да башлана. Ачылыш тантанасы көндезге 2-дә булачак. Чаңгычылар кышкы сезонга әзер алар кар яуганда көтеп тормый, хәтта асфальтта ярышалар. Роллерларда йөргән яратучылар 28 км дистанцияда осталыкларын күрсәтте. Әлеге спортчылар карда гына түгел, асфальтта да зур тизлек белән җилдергә сәләтле. Бу чаңгы роллерларда ярышу буенча җәйге сезондагы ахыргы чара. Стартта 60лап кеше, төрле яшьтәге ир-егетләр һәм хатын-кызларны очратырга мөмкин монда. Сегодня у меня соперника нет, мне уже 60. Бүген монда миңа көндәшләр юк, миңа бит инде 60 яшь. Бу төркемдә мин бер үзем алга таба үзем белән башка кызларны да җәлеп итәргә уйлыйм. Ир-егетләр арасында финишка иң беренче булып Александр Назаров килеп җитте. Я занимался биатлоном. Мин Ижау мәктәбендә биатлон белән шөгыльләндем. Быел спорт карьерасын төгәлләдем, шулай да көчем бар әле. Хатын-кызлар арасында Галина Сусловага тиңнәр табылмады. Бу ярышка ул Яшелүздәннән килгән. Трасса отличная, ровная. Асфальт. Трасса бик яхшы, тигез, асфальтның кыры булуы да безнең файдага булды. Спортчылар хәзер түземсезлек белән кар яуганны көтә. Кыш җитүгә алар роллерларын гадәти чаңгыларга алыштырачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Октябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта болытлы һава, температура +10 градус. Циклон тәэсирендә республикабызда төнге сәгатьләрдә көчле яңгыр явачак. Көндез урыны белән генә явым-төшемнәр көтелә. Төньяк чыгышта һава шартлары әллә ни үзгәрми. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Шимбә иртәсе болытлы һәм салкын була дип вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр кими, температура берничә градуска төшә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә төнлә дә көндез дә бераз явым-төшемнәр көтелә. Температура нибары +6 градус кына. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда алмашынучан болытлы һава, җылылык 8 градуска кадәр. Һава торышы көнне түгел, кәеф кенә көнне боза ала диләр. Яхшы кәеф телим сезгә.
Бош қалабыз Қозданда күндізгі сағатларда яңғыр явашақ. Температура 7 градусқа қадар. Күн батыштан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 739 мм тәшкил ете. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 82%. Күндізгі сағатларда магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз, исенлікті көрішік.